Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында. Татарстанда ОРВИ белән авыручылар саны арта, Чаллыда авыручылар күпме? Утсыз һәм җылысыз Рябинушка бистәсендә яшәүчеләр 3 ай иләрендә туңып утырга мәҗбүр. Ни өчен? Бүген шәһәр мэры туган көнен билгели. Наил Мәгъдиевкә ничә яшь тулды? Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 35 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 3 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп, 12 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 7584 очрагы билгеле. Чаллыда ОРВИ белән авыручылар күрсәткече башка елларга караганда 47,1%-ка югары. Әлеге мәгълүматларны Роспотребнадзорның җирле бүлеге хәбәр итте. 5 октябрьдан алып 11-нә кадәр ОРВИ белән авыручыларның 4159 очрагы теркәлгән. Узган атна белән чагыштырганда статистика 19,4%-ка арткан. Элегрәк шәһәр сәламәтлек саклау башлыгы Александр Николаев билгеләгәнчә, Чаллыда ягышлы авыруларны кабул итү хастаханәсенә йөкләнеш артты. Моның сәбәбе ОРВИ белән авыручылар санының күп булуы. Исегезгә төшерәбез, коронавирусның икенче дулкыны көтелү сәбәпле 5-нче санлы шәһәр хастаханәсе дә ковид госпиталенә әйләнде. Автозавод проспектында урнашкан кибет янына чүпчар баскан. Инде бер атна диярлек аны алып китмиләр. Чүпне чыгару тиешенчә оештырылмаган, калдыклар көннән-көн арта гына. Арендалаучылар һәм бу тирәдә яшәүчеләр сүзләренә караганда, мондый хәл беренче генә түгел икән. Әлеге урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Буш тартмалар, шешәләр, арбуз кисәкләре монда бар төр чүпчарны да күрергә мөмкин. Бу урын күселәргә һәм сукбайларга яхшы таныш. Гүл шулай. Гүл бомжалар утырамда, бөтенесе пиракны җыялар. Бигрәк тә бу чүпчардан 28-10 һәм 28-11 яшәүчеләр тилмерә. Чаллылар әйтүе буенча калдыклар монда еш күренә. Кичә тоже шулай иде. Берничә көн, 1-3 көн, наверное. Часто бывает монда хәл монда. Җимилар әйе. Монда кемнәр китерәдер инде. Баштан ауларын тутыралар, онан бары тулгач монда. Чүпләр монда еш тора. Аларны чыгарсалар бик әйбәт булыр. Біз автозавод районы хакимиятенә мөрәҗәгать иттек. Әлеге мәсьәлә буенча эш башлануы һәм тиз арада хәл ителәчәге турында хәбәр алынды. Елена Кириллова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Ни өчен без көне буе утсыз утырга тиеш? Чаллы ТВ кайнар элемтәсенә Рябинушка бистәсендә яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләрнең сүзләренә караганда, ремонт эшләре үткәрү сәбәпле алар инде 2 айдан артык көннәр буе утсыз утырга мәҗбүр. Чаллылар ни өчен эшләрне елның җылы вакытында башкармауларына аптырый. Хәзер ут сүндерелү сәбәпле алар үз өйләрендә туңарга мәҗбүр. Урынга безнең төшерү төркеме чыкты. Фәния Сидоркина күп еллар Рябинушка бистәсендә яши. 2 ай элек бистәдә электр челтәрләрен ремонтлау эшләре башланды. Шуңа бәйле рәвештә бирдә яшәүчеләр утсыз калды. Ханым урын өстендә яткан һәм тәрбиягә мохтаҗ 88 яшьлек әнисе белән яши. Фәния Сидоркина үз онкология авыруыннан җәфа чигә. Аңа газ плитәсе янында басып торга киңәш ителми. Моңа бәйле рәвештә йортта барлык приборлар да электр белән эшли. Сентябрь айында әле җылы булгачын үй суымыйдыр, хәзер үй суына башлады. Минем bütün приборлар электрические, так как мне газовый плита янда бик торырга ярамагач инде. Хәзер менә, например, мин 3-нче көнне Таттелекомны вызвать иттем. Это интернет полетел. Сказали мне, что из-за постоянного отключения света такой сбой произошел. Рябинушка бистәсендә яшәүчеләрнең барысында да шундый ук хәл. С утра с 8-9 часов до 5 часов выключают электричество. Соответственно, вся техника не работает, отопления нет, горячей воды нет. Да все это выходит из строя, да. Включают они, допустим, вечером. 5 часов, на несколько секунд выключат, потом опять включает. Ни өчен Рябинушка бистәсендә яшәүчеләр көннәр буе утсыз утырга мәҗбүр? Хәлгә ачыклык кертер өчен без Комсомол районы электр челтәрләре станциясенә мөрәҗәгать иттек. Безгә аңлатуларынча, хәзерге вакытта Рябинушка бистәсендә электр тапшыру линиясына реконструкция ясала. Производится замена голого провода на изолированный провод силами подрядной организации. Работы все спланированные, выполняются по заявкам.
Отключение производится у нас не полностью поселка всего, а частично. Ну, улиц бывают отключения, то, что идеи с 8 до 5. Ну, как бы редкий случай такой. В основном на короткие сроки, не на такие длинные. Электр шелтерлерін ремонтлау этаплап алып барыла. Хәзерге вакытта эшләр бара торган участокны сейшәмбе көнне тапшырырга планлаштырганнар. Барлык эшләр дә 20 октябрьгә кадәр төгәлләнәчәк. Лилия Гатина, Сергей Кищенко, яңалыклар. Игътисади куркынычсызлык һәм коррупцияга каршы туру бүлекчеләре хезмәткәрләре ачыклаганча, торак булмаган бинаның подвалында кумарлы уеннар оештырылган һәм аның өчен кирәкле җайланмалар алынган. Полиция хезмәткәрләре үткәргән оператив тикшерү чаралары барышында законсыз уен эшчәнлеге бетерелде. Тикшерү комитеты материалларын нигезендә Россия Федерациясе җинаять кодексының кумарлы уеннарны законсыз оештыру һәм үткәрү маддәсе буенча җинаять эше кузгатылды. Моның өчен 6 елга кадәр иректән мәхрүм ителү яный. Сотрудниками подразделения экономической безопасности было изъято игровое оборудование в количестве 34 единиц, 12 карт-ридеров, 1 сервер, видеорегистратор, сотовый телефон, а также пластиковые карты. Бүген Шоллы мэрин Мәгдиев үзенең туган көнен билгеләп үтә. Аңа 61 яшь тулды. Күптән түгел ул яңадан икенче срокка сайланды. Аның җитәкчелегендә шәһәрдә ял итү өчен җәмәгать киңлекләре булдырылды һәм үзгәртеп корылды. Яңа мәктәпләр, балалар бакчалары ачылды, юллар салынды. Аның катнашында безнең ишек алды дип аталган ишек алды территорияләрен төзекләндерү программасы да үсеш алды. Уен һәм спорт майданчыклары төзелде. Шоллылар шәһәр башлыгын чын күңелдән котлый. Исәнлек, саулык, байлык үзенә авырмаска. Дистагы шәһәрләрне чыгып булмыйдыр юл аркылы. Хәзер ишетмәдеңме, хәзер таныталмый шәһәрләрне шулкатлы. Рәхмәт руководительләргә барсына да. Наил Килгәшән Мәгдиев бик әйбәт эшләде. Рәхмәт. Сау сәламәт булсын. Исәнлек, саулык. Туганнары, балалары исән сау булсыннар, хөрмәт итсеннәр. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65. Впервые в Набережных Челнах только 6 дней. Распродажа шуб на Тверской меховой. Таких низких цен у нас не было и больше не будет. Каракуль от 49 тысяч. Шубы из отборной российской норки за 98 тысяч рублей. За шубой на Тверскую меховую. Экспо-Кама с 13 по 18 октября. Сезонная распродажа пряжи. 100 рублей за упаковку. Травка, шерсть, акрил. База Заречья, 9-й склад.